Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Байбулат Хәйрикеш, синең белән интервью уздыруның сәбәбе бу синең Золотой орел премиясына номинаты булуың. Шул премияга сине тәкъдим итте һәм нәтиҗәләр турында син белән сөйләсәң. Нәтиҗәләр турында бер нәрсә дә белмим. Номинантлар ул бит лонг листка гына эләкте. Шуңа күрә мин дөресен әйткәндә шул шау-шу килүенең сәбәбен дә аңлап бетерә алмыйм. Мәсәлән, минем өчен кинотаврга, половинки кинотаврга эләкте бу җәйне. Кинотаврга эләгү минем өчен ничектер зуррак бер вакыйга кебек тоелган иде. Ләкин ул турда бер кеше дә алай юк диге шау-шу ясарга тырышмады. Минем өчен бик кызык менә шул реакциялар. Хәзерге вакытта нәтиҗәләр билгеле түгел, ул лонг листка эләгү әлбәттә үзе аерым бер җиңү дисәң дә була. Шуңа күрә дөресен әйткәндә хәзер мин ул турда уйламыйм да, минем башка эшләр бар, көне-төне эштә дигән шикелле. Шуңа күрә мин булай кызыксынганым да юк, ләкин кемдер әйтүе буенча январь башындамы, азагындамы билгеле булачак шорт-листы. Син кинотаврда катнашып, анда шулай ук җиңүче булдың. Компаниясы һәм Кинопоиск сиңа тәкъдим итте киноальманах эшләргә бит. 1 миллион бюджет вәгъдә итте. Ул проект буенча эш барамы һәм нинди этапта ул эш? Юк. Проект эшләнәчәк. Бүгенге көндә мин бер нәрсә дә төшермәдем. Яндекс Такси өчен. Алар миңа шул 1 миллион сумны Яндекс Таксиның альманахына дип бирелгән иде. Ләкин шул альманахның стилистикасына туры китерердәй мин аларга кызык сценарий тәкъдим итә алмадым, күрәсең. Шуңа күрә мин тәкъдим иткән сценарийлар аларга шул альманахка туры килмәде. Ләкин безнең алга таба аларның шушы альманах быел гына түгел, киләсе елларга да алга таба альманахлар булачагы билгеле. Аннан соң гомумән Яндекс үзенең продюсерлар үзәген ясарга тели. Яндекс Такси из точки А дип аталачак, мен түгел әйтә алмыйм инде. Шуңа күрә аларның планнары зур, бәлкем икенче проектларында катнашырга туры килер. Син Мәскәүгә укырга киткәчтән берничә син аларның нинди акчага төшердең? Ой, төрлесе. Мәсәлән, сокращение ул продюсерский факультетта у безнең параллель рәвештә укыган Рома Дедковскийның продюсер дипломы. Ул мин шул дипломда ничектер чакырылган режиссер буларак эшләдем инде. Бары тик аның чыгымнарын, бөтен чыгымнарны ул каплады. Миңа аерым бер тәҗрибә шикелле булды. Беренче чиратта миңа сценарийсы ошады. Үзебез аннан соң без ул сценарийны үзебезгә яраклаштырдык та, чынга ашырдык. Анда бер генә көн булды, бер көндә төшердек без аны. Гадәттә студентларның проектларында актерлар бушка төшә, шуңа күрә анда зур чыгымнар юк диярлек. Башка фильмнар, мәсәлән, музыкаль клип Туранны без Казанда төшергәндә мин аны үз акчама төшердем. Анда аның бюджеты зур түгел, 20 мең тирәсе булып чыкты инде. Әйе, шул 0,5 да бары тик үземнең чыгымнар. Анда күп түгел ул. Бары тик менә Айрат Шакировның мин һәр ел сайын аларның авылына кайтадыр инде. Шул бары тик билетка гына тотарга туры киләдер акчаны. Айратларның өендә шөкер ашаттылар. Половинкины онсы аерым бер хәл. Анда минем диплом һәм операторның, продюсерның, гримерның, монтажерның диплом эше. Шуңа күрә без бөтенебездә җыелышып шул половинкины төшердек. Әлбәттә безнең анда бер заманны җыелган акча бетте. Җыелган акча беткәч, без продакшннарга мөрәҗәгать итә башладык. Без инде анда бер өлешен төшергән идек. Һәм шул өлешне тизер буларак продакшннарга тәкъдим итеп бирдек тә. Take Shot дигән продакшн безгә ярдәм күрсәтте. Бер дә таныш булмаган продакшн. Менә шулай ничектер менә. 80% дисәм була. Нәтиҗәдә. Әлбәттә, анда Мәскәү мәктәптә укыдым, Мәскәү кино мәктәбендә. Аларның да ресурсларын кулландык без. Әгәр дә ул ресурслар булмаса,
берме-бергә кыйммәтрәк булыр иде инде. Шул. Менә шул проектлар арасыннан, барлык төшергән фильмнар арасыннан үзең кайсысы иң уңышлысы дип саныйсың? Һәм шул фильмның тарихын үзләштерде. Идеясы ничек туды? Геройлар инде, актерларны ничек тапты? Белмим инде, мин дөресен әйткәндә, һәрбер эшемне караганда миңа ничектер читен, миңа зур ләззәт алам дип әйтә алмас идем. Ләкин белмим, иң якыны шул половинкидер, чөнки ул зур ничектер озак без аңа әзерләндек. Аннан соң идеясы да башка килгәч ничектер илһамландырды һәм 1 елдан артык дәверендә шул ничектер шул илһамланып, җүләрләнеп, шул киноны чынга ашырырга тырыштык. Әлбәттә, булай фестиваль тормышы бу кадәр уңышлы булыр дип уйламаган идек. Мин аны уңышлы дип саныйм. Минем өчен, минемчә, шул булган шартлардан чыгып, булган бюджеттан чыгып нәтиҗә ясасаң, әлбәттә, нәтиҗәләре хайран күңелне шатландыра. Ничек аның идеясы туды? Бер вакытны бер кыз белән кочаклашып торганда, аңа да рәхәт иде, миңа да рәхәт иде. Ләкин рәхәт булганда кино төшерәсе килми, анда шул вакытны ничектер бумерангка куеп яки паузага куеп, шул мизгелне мәңгеләтәсе килә. Икенче бер вакытны икенче бер кыз белән кочаклашканда, миңа ничектер менә шул ук хәл кабатланмады. Ләкин ул кызның ничектер мине җибәрәсе килмидер. Biz кочаклаштык та, менә мин ничектер Мәскәү кино мәктәбе турында уйлыйм, этюдлар төшердек, хәзер аларны яклыйсы бар дип, үземнең эшем турында күбрәк уйладым шул вакытны. Һәм бер мизгелгә уйлап куйдым, әгәр дә ул менә хәзер мине җибәрмәсә, нишлим инде мин? Әлбәттә, мин беренче чиратта мәктәпкә барам, чөнки минем иң төп максатым хәзер кино дөньясына чуму. Кимендә берничә сәгать ул менә миннән ябышмаган булса, мин аның белән шулай йөргән булыр идем. Һәм шул ГЭК башыма килгәч, аннан соң инде аны ниндидер бер жанр дөньясына чумдырырга кирәк иде. Анда төрле бу ГЭКтан төрле фильм ясап була, анда хоррор да ясап була, чиста комедия да, безнең инде романтическая комедия дигән жанрга тукталдык та, минем соавтор Аня Филатова белән бергә яздык. Шул. Ничек син таптың актерларны? Актерларны нәкъ менә төп геройларны табуы кыен булды. Ләкин иң беренче парны без кастингта караган парда нәтиҗәдә тукталдык. Аларны Айдар Заббаров дигән безнең якташыбыз ГИТИСта укып бетерде менә быел, Женовач курсында. Мин Айдарга килеп әйттем дә, менә безнең шундый фильм төшерәсе бар, безгә кичкенә генә бер кыз кирәк төп геройны уйнарга дип инде. Ул әйтә, кара әле, менә безнең спектакль килеп кара диде. Мин килдем дә шул Маша Корытованы карарга. Шул спектакльдә нәкъ менә Маша белән Лев исемле төп геройны уйнаган актер. Алар шул спектакльдә төп геройларны уйныйлар. Лев 2 метрлы буйлы, Маша кыска буйлы миниатюрный бер кыз. Һәм алар бер-берсенә туры килә. Чын тормышта да ничәдер ел әүвәл аларның ниндидер мөнәсәбәтләре булган һәм ул сизелә, ниндидер аларның арасында татарча әйтмешли химия бар икәнлеге тоелды. Ләкин миңа сценарий буенча геройларның бер 3-4 яшькә зуррак буласы иде. Язганда шулай дип күз алдымызга китергән идек. Шуңа күрә без аларны әлбәттә кастингка чакырдык, шушы ябышу системасын тикшерер өчен. Без аларны тикшердек тә, шатландык, ләкин тагы да олырак геройларны эзли киттек. Бер ай дәверендә без күп кенә алар арасында хайран бүгенге көндә танылган артистлар да бар иде, яшь һәм кайберәүләре менә йолдыз булачаклар иде. Шуңа күрә бер яктан уйлаганда нәкъ менә аларны гына сөйлисе калган булгандыр дип уйлыйсың. Ләкин алай түгел, чөнки вакытында менә мин карыйм, мәсәлән, Женяга килгән яхшы артист һәм Полина ролена килгән яхшы артистка. Икесе дә йолдыз, икесе дә күркәм. Ләкин аларны ябыштыргач бер-берсенә ничектер, яки эстетик яктан бик күркәм түгел, яки ничектер алар арасында химия барлыкка килмәгәч, без менә нәкъ менә беренче парда тукталырга булдык.
Ана соң дөресен әйткәндә, безнең ул вакытны дипломның кураторы, диплом эшләренең кураторы Анна Меликян иде. Һәм Анна әйтте, син булай тагын ярты ел эзләячәксең үзеңнең төп геройларыңны. Иң беренче парың бик яхшы булган иде, аларга игътибар ит дигәч, мин чыннан да уйладым да, тормышта нәкъ менә индустриягә әзер булыр өчен шундый үзеңә күрә дедлайннар куярга кирәк. Әлбәттә, аерым ниндидер үзеңнең авторский фильм булса, анда инде син бер нинди дедлайннарга карамыйча иң идеаль парны эзлисең. Мин ничектер үземне беренче чиратта индустриягә әзерләргә дип килгән идем мәктәпкә һәм шул. Кайчаннан башланды синең кино белән мавыгың? Ни өчен кино сәнгате нәрсәсе белән сине җәлеп иткән? Беренче фильм дип әйтү бик җитди рәвештә фильм дип әйтергә ярамый инде, әлбәттә. Мин иң беренче фильмны 14 яшь идем миңа, ялгышмасам, әллә 13 микән. Безнең өйдә тасма камера, VHS камералар бар иде. Бер генә камера бар иде. Шул камерага уенчыкларымны алып, уенчыклар белән кино төшердем. Менә битва дип аталадыр ул. Иң кызыгы мин трансформерларны карадым. Трансформерларны карадык та дустым белән илһамланып, кино вакытында ук чыгып качып төшерәсе килә теләге туды. Һәм минем Bionicle дигән уенчыкларны беләсез? Менә шундый уенчыклар минем юк иде, менә дустымда бар иде. Мин шул дустымнан 80 сумга сатып алдым аның барлык. Инде без 13-14 яшьтә уенчыклар уйнамыйсың. Шуңа күрә ул миңа җиңел рәвештә 80 сумга сатты. Минем иң беренче шундый продюсерский ничек әйтим инде? Тәҗрибә. Менә шул беренче уенчыклар төшердем. Аннан соң үз-үземне төшердем. Хәҗәлмә дигән фильм төшердем. Анда үз-үземне төшергәннән соң, әле мин аннан соң дусларымны төшерә башладым. Шул дуслар арасында Камал театр артисты Алмаз Гәрәев тә бар иде. И нәкъ менә шул фильмны төшергәннән соң Петербургта булган бердән-бер фестиваль, ул бер генә ел булды. Ләкин аның оештыруы шул кадәр яхшы иде. Мин үзе любительский фестиваль булуына карамастан, мин дөресен әйткәндә хәзергә дә ышанмыйм шул хәлгә. Миңа 16 яшь, мин Петербургка барып, кинофестивальгә 5 көн дәверендә анда зур кызык мастер-класслар барып кайттым. Алар арасында анда Толстуновлар, Расторгуевлар, Хлебниковлар да бар иде, ялгышмасам. Авдотья Смирноваларның мастер-классларын тыңлап, 16 яшьлек Казанга кайттым да, бүтән шуннан соң мин фильм төшермәдем. Bilmem ничектер, онда бөтенесе зур 35 яшькә хәтле зур ничек әйтим инде, коллегалар заманында. Аларның эшләрен караганнан соң ничектер мин кино төшерү теләгем ничектер качты. Һәм 1-2 ел дәверендә мин бер теләк калды, ләкин чынга ашыру теләге бетте. Ләкин аннан соң яңадан барлыкка килде. Күрүгезчә. Ни өчен син кино сәнгате җәлеп нәрсә инде мөмкинлек бирәме ул? Белмим, кичкән чакны кино караганга күрәдер. Кызык бит кино карау. Инде ничектер кайбер чакта белмим, менә шул трансформерлардан башлап бәлкем үзем төшерү теләге тугандыр. Аңарчы бәлкем булган микән юк микән анысын әйтә алмыйм, ләкин ничектер кичкенәдән кино карарга яратадыр идем, ләкин зур фанат дип әйтә алмыйм. Мин үземне синефил, киноман дип санамыйм. Алай да иң кызыгы монтаж. Менә монтажда ниндидер магия барлыкка килә. Нәкъ менә әле уенчыкларны төшергәндә анда монтажный программаларны куллана белмидер мин. Мин анда ничектер теге язырга басасың, аннан соң стопка басасың, аннан соң турыдан-туры монтаж ясыйсың булып чыга инде. Менә шунда ниндидер магия барлыкка килүе кызыксындыргандыр дип уйлыйм. Шулдыр. Мәскәү кино мәктәбендә син үзең өчен нинди ачышлар ясадың? Мин үземә шул сорауны күптән түгел генә бирдем. Чөнки менә 2 ел дәверендә укыдым да, менә нәрсә алдым мин үземә дигән сорау бирдем. Бер сүз белән җавап биреп булмый бу сорауга. Бик күп ачышлар, һәм бүгенге көндә әле Россия кино индустриясы да ничек әйтим,
аяққа басып қана бар әлі. Шоң көре вақыт көрсетір. Очышларның имгендерін айтып кетасыңыз бәлки? Білмеймін, бәлкім мен кино мәктәбіне хәтлі қызықсынғанға көре бик зор радикал яңалықлар көрмәгәнмендер. Ләкин, мәсәлән, күніне сериал дүниясына келсек, онда күнге 8 минут файдалы, күнге бір күн, съемочный күн дәуірінде 8 минутлық материал киноға әзірлейсің. Әйтейін, выработка деп аталайын. Мен бір қойшында олай деп ойламаған едім, мәсәлән, әлі мәктәпкә оқырға кірер алдымнан. Чөнки ул бик күп, шул кадәр зур тизлек ки, шуңа күрә безнең сериалларның сыйфаты да бик яхшы түгелдер дип әйтә алам. Менә шул шартларга караганда, шартлар аркасында. Кино дөньясы бик кырыс, һәм анда ниндидер кешелеклек аз. Һәм син аны үзең туя башлыйсың. Беренче ел эшләгәндә ниндидер максималист буларак икенче рәвештән карыйсың. Аннан соң инде әкрен-әкренләп син дә шул дөньяга чумасың, шул системага. Чөнки кырыслык ул бераз гына шундый иллюзия барлыкка килә. Әгәр дә син кырыс булсаң, продукт та тизрәк эшләнә кебек тоела. Минемчә ул иллюзия. Ләкин аның өчен вакыт кирәк. Һәм дисциплина. Әгәр дә син үзең тәртипле булсаң, кырыс булмыйча да эш итеп була. Тәртип булмаганга күрә, бүтән кеше шуңа күрә кырыс. Менә. Шундый Кырыс булмаска тырышасыз. Юк, булмый алай. Аннан соң татарчасы белмим, ничек черствеешь. Документаль киноларда, мәсәлән, онда мин ул турда уйламыйм, мәсәлән. Ләкин, мәсәлән, мин һәр сериал төшерәм, сериал ул халык өчен. Халык өчен ясаган материалда анда зур экспериментлар ясарга кирәкми. Син анда ниндидер тикшерелгән приемнарга гына килә аласың. Чөнки ул продуктның алга таба рейтинглары мөһим, аларның продюсерларына, каналларга. Шуңа күрә кагыйдә бозда торган төрле площадкалар бар. Әгәр дә индустриягә килгәндә, син үзеңнең авторский фильмыңда рәхәтләнеп теләсә кайсы кагыйдәне боз аласың. Мин үземне бик яхшы кагыйдәләр беләм дип тә әйтә алмыйм. Мин гомумән ялкау һәм начар укучы. Ләкин ниндидер менә җиннәнү бар. Шул җиннәнү аркасында гына мин кинодадыр дип уйлыйм. Режиссер белән шөгыльләнергә тиеш дип уйлыйсыңыз, яки сценарийда үзе язса яхшымы, үзе продюсер булса яхшымы? Менә бүгенге көндә режиссер үз-үзенә продюсер булырга тиеш. Кызганычки. Продюсер дип әйтүем инде ул акча табу гына түгел бит ул. Ул ниндидер син алга таба синең продуктың халыкка килеп җитерме, килеп җитә алмасмы, фестивальләргә эләгерме, әллә күп карау җыермы интернетта. Менә шул мөһим бит. Шул ул булмаса сине режиссер буларак бер кеше дә белмәячәк. Шуңа күрә ничек әйтим инде. Телисеңме син, теләмисеңме, үз-үзеңә продюсер булырга тиешсең. Яки инде сиңа әгәр дә таныш продюсерың шул функцияларны үтәсә, ул син бәхетле режиссер димәксең. Шулай ук сценарийга да килгәндә, гомумән сценаристлар бик җитми. Яхшы сценарийлар юк дип әйтергә. Шуңа күрә үз-үзеңә үзең язарга да туры килә инде. Кем әйтмешли. Яхшымы ул, начармы, анысы икенче сорау. Ни фикердә торасыз үзеңнең ашы төшергән фильмнар турында? Кысасы килә. Менә шундый фикердә. Ничек әйтим инде, 100%-ка миңа ошамаган әйбер булса, мин аны чыгармыйм. Якынча 3 фильм миннән тыш бер кешедә күргәне юк. Мин аларны үзем монтаж ясадым да, кешегә чыгарырга ярамый дигән нәтиҗә кылып, бүгенге көндә мин аларны элмәдем интернетка. Һәм бер кешегә дә күрсәтмәдем. Шуңа күрә, әгәр дә инде 100%-ка миңа ошамаса, мин элмим. Әлбәттә, калган фильмнарга килгәндә, инде менә половинкимы, анда сокращениемы, ран орнот туранмы, белмим, яратаммы, яратмыйммы, ниндидер
ностальгиямы хис итуа нәрсәдер әлбәттә миңа анда ошый, белмим, процесс булган процесс аркасындамы. Аннан соң гомумән белмим, мин үз-үземне бик үз эшләремне бик яратып бетермимдер. Бәлкем шуңа күрә алга таба икенчеләрне эшлимдер мин. Әгәр дә берсен яратсам, икенчесен төшерәсе дә килмәгән булыр. Шундый нарсын гадәтсезләр менә шул 0,5 да run or not to run, бүтән үстәдә читтәсен дусларым катнаша килгән. Ул актерлар эзлесе килмәгәннән соң яки сиңа дусларым белән эшләргә җиңелрәкме? Белмим, тегесе дә монсы да кемәк эшли. 0,5 дигәндә миңа тема кирәк иде нинди дә булса. Шуңа күрә шул Айратның 0,5 идеясы килде дә, мин аңа тәкъдим иттем дә, ул ризалык биргәнгә күрә без төшердек. Аннан соң процесс та күңелле бит. Ул әгәр дә син актерлар белән, командаң белән бер дулкында булсаң, ул процесстан да ниндидер ләззәт аласың. Шуңа күрә Ронорнот турында да, мәсәлән, биючеләрнең 80% миңа таныш булмаган кешеләр иде. Без үзенә күрә танышларына мөрәҗәгать итеп җыйдык шул команданы. Төп герой ниндидер, ничек әйтим инде, бары тик үзең генә чыксаң, шундый кино төшерү эшенә ул ничектер авыр эш бит ул. Шуңа күрә бер дулкында булырга кирәк. Бу бер дулкында беренче чиратта синең дусларың, яки инде кино дөньясына килгәндә ул синең курсташларың, яки анда кино дөньясына чумган җүләр кешеләр синең шикелле. Ничек беләсең өчен Татарстанда кино сәнгате менә шулай һәм кино тармагы үсеш алмаган? Нинди сәбәпләр синеңчә бар? Һәм ни өчен бәлки шуңа бәйледер татарның киносы юк? Бәлки без бик театр сөючән халык булганнардыр? Белмим, ялгышмасам, якутлар да бик ярата театрны. Һәм аларның индустриясы бар, кино индустриясы. Һәм алар үз-үзләре беләсездерме, юкмы, аларның анда прокатында Голливуд фильмнары акча китерми. Һәм алар куркып торалар, әгәр дә аларның ниндидер республикасында булган премьерлар кырыена үзләренең фильмнарын куймыйлар Голливуд студиялары. Менә бу ни өчен ул барлыкка килгән микән, юк микән, мин күп тапкыр сорадым, безнең анда курста мәктәптә якутлар укый. Шуңа күрә мин алардан сорап кызыксынган, мин аңлавымча аларның һәрбер авылында үзенә күрә үзенең Тарантиносы бар. Шуңа күрә әгәр дә безнең дә һәрбер авылда, мәсәлән, менә Кышлауда булган шикелле булса, 0,5-дагы Айратның авылында менә яшь җегетләр кино төшерә бит. Әгәр дә һәрбер авылда берничә шундый җиннәнгән кеше булган булса заманында инде. Хәзер яки хәзер барлыкка килә башласа, бер 10 елдан соң бәлкем бездә дә индустрия барлыкка килер. Әлбәттә, мин түгел әйтә алмыйм. Фаразлый алам, фаразлый гына алам. Россиядә яшь режиссерның кино төшереп акча эшләү мөмкинлеге бармы? Син коммент төшергән фильмнар белән беренче акча эшләсеңме? Юк, кыска метрлы фильмнар белән акча эшләү максаты да тормый, дөресен әйткәндә. Мәсәлән, минем андый максат юк иде. Ләкин Половинки фильмы үзенең чыгымнарын аклады дип әйтсәм дә була, чөнки анда төрле показлардан, фестивальләрдән, призлардан җыелган ниндидер кремнәр каплады дисәң дә була. Кинога килгәндә, әгәр дә инде син ниндидер зур блокбастер төшерсәң, акча эшләп була, яки сериалларда инде. Аннан соң реклама. Менә шул 3 юл белән китеп була, әгәр дә син акча турында гына уйласаң. Син ничек эшләп акча табасың? Мин эшлим. Мин реклама төшерәм, хәзер сериал төшерәм. СТС өчен спортивная комедия. Менә быел барысы да яхшы булса, әле ике генә смена, съемочный көн узды. Шуңа күрә хәзергә әйтү кыен, нәрсә килеп чыгачагын. Былай миңа процессы һәм шул дөнья бик мине кызыксындыра. Барысы да яхшы булса, яки июньдә бәлкем СТСта чыгачак ул сериал. Нәрсә турында?
Футбол турында. Футбол турында, ләкин комедия. Спортивная комедия. Сен мен сериаллар төшереп ничектер авторлык киносунан китерим деп, яки синең өчен мен авторлык кино төшерүү андай максаты юк? Сериал дөньясында мин тәҗрибә җыярга җыенам. Һәм гомумән мин индустриягә эләгергә иде минем максат. Үз-үземне сынап карар өчен. Индустриягә эләгү дигәндә син нәрсә күзәтеп атасың? Ну, мәсәлән, синең сериал төшердең, бер сериал чыкты һәм киләсенә сине чакырдылар. Димәк, син индустриядә дип уйлыйм инде мин. Яки анда бер рекламаны төшердең, икенчесен төшерәсең, өченчесенә сине чакыралар. Менә димәк, син индустриядә. Димәк, син кирәгең бар дигән сүз. Тулы метражлы киноларга килгәндә, синең үзеңнең сценарийың булырга тиеш. Әгәр дә син яхшы сценарий тапсаң, ансы бер хәл, гомумән сиңа, син әле берничек тә үзеңнең көчеңне исбатлый алмаганга күрә, сиңа яхшы сценарийны тәкъдим итмәячәкләр. Чөнки курка продюсер. Һәм барысы да мантыйкка сыя торган хәл ул. Әгәр дә инде менә син үзең дебютный тулы метражлы фильмны төшерәсең килсә, үзең язарга тиеш. Аңа күрә мин хәзер язу, кыска метражлы фильмнар төшердем бит моңарча. Ул дөньяда да шул ук хәл, син берсен язасың, икенчесен уйда тотасың, дүртенчесен төшерәсең, бишенчесен төшерә башлыйсың, ләкин анда нәрсә килеп чыкмый һәм төшерүне туктатасың. Шуңа күрә мин ничектер тынычрак карыйм хәзерге бу хәлгә. Шуңа күрә бер генә сценарийны әзерләмим мин хәзер. Әгәр дә миннән сорасалар, синең сценарийың әзерме, юкмы дисәләр, мин кайсы сценарийны дип сорар идем. Нинди жанр сезне кызыксындыра дип сорар идем мин. Әгәр дә продюсер килеп сораса. Ләкин гомумән әле синең сценарийың булуыннан тыш, син продюсер белән бер дулкында булырга тиешсең. Булай мөмкинлекләр бик зур Мәскәүдә дә, Казанда да тәкъдим ясыйлар. Ләкин яки анда шартлары бик сәер, яки син продюсерлар белән бер дулкында түгел. Ну, мәсәлән, син әйтәләр, менә кызык сценарий, һәм син укыйсың, чыннан да кызык сценарий. Чыннан да кызык сценарий. Ләкин син әйтәләр, карале, безнең 2 атнадан инде съемочный көннәр башлана. Димәк, син һәм төп герой безнең тарафтан инде сайланган. Ничек һәм миңа әгәр дә ошамаса, әгәр дә инде ул продюсерский проект булса, мәсәлән, сериалда мин бик тыныч карыйм андый хәлгә, чөнки аларның ул продюсерский проект, ә мин анда бары тик ничек исполнитель. Мин Син оператор буларак катнашасың бу сериалда? Режиссер. Шуңа күрә мин анда бик ничек әйтим инде, исполнитель буларак. Әлбәттә, ул иҗади яктан бераз генә синең теге үзеңнең минлегеңә бераз генә читен, ләкин тәҗрибә җыясың. Һәм әзме күп акчада эшлисең инде. Мәсәлән, авторский кино яки полнометражный кинога кагылсаң, анда зур акча юк, хезмәт хакына килгәндә инде. Шуңа күрә син әгәр дә блокбастер төшермәсәң инде, ниндидер авторский кинода сиңа төп геройны үзләре сайлап биреп, 2 атнадан съемочный площадкага чык диюләре, минемчә ул сәер. Бераз генә. Менә син тулы метражлы фильм өчен язган сценарийларында нинди тема өстенлек ала? Глобализация темасы мине кызыксындыра. Бер яктан, ул бигрәк тә кызык, әгәр дә син ничәдер аймы, ничәдер ел чит җирдә яшәсәң, анда аерым үзләренең проблемалары. Монда кайтасың, монда менә тел проблемасы бар. Монда яки кызы чит милләткә кияүгә чыккан, мәсәлән, шул һәм аларны бик ничектер зур кайгырта ул. Икенче җирдә карыйсың, аларның бит гомумән икенче проблемалар. Һәм шуңа күрә бераз генә читләнеп карасаң, ничектер көләсе килә менә шул. Әгәр дә менә тел мәсьәләсенә килсәң, яки анда гомумән ниндидер милләт мәсьәләсенә килсәң, анда кызың кемгә кияүгә чыгу мәсьәләсенә килсәң, менә шул глобальный дөньяга карасаң, безнең менә бу проблемаларга ничек бирелгән бөтен көчне икенче өлешкә, икенче берәр ничек юнәлешкә җибәргән булсалар шул көчне, бәлкем тел дә үз урынында булган булыр иде, милләт дә үз урынында булган булыр иде, һәм гармония да булган булыр иде. Нинди юнәлешкә син мәсәлән? Ләззәт. Менә ләззәт алмыйлар. Бер кеше ләззәт алмый. Менә мин кичә «Половинки» дигән фильм күрсәттеләр безнең кинотеатр Мирда. Менә шунда
Булды журналист. Бір журналист қыз. Мен көрәсің тәжірибесі бик зор түгелдер инде. Һәм ул белән ләззәт алмый процесстан. Ул мен интеге, аннан соң кино күрсәткән вакытта үзенең стендапын төшерә. Һәм ул стендапын төшергәндә ул аны хайран ничек әйтим инде. Шыпырт кына сөйләми, ул аны белеп әйтер, сөйли һәм ялгыша яңадан. Оператор нәрсәдер аңа комментарийлар бирә. Ничектер кино бармаганда кем. Аннан соң синең кырыйңа килә дә интервью ясый. Ой, миңа сезнең киногыз бик ошады. Ул карамады. Шундай. Аннан соң бик кайгыра башлый, синнән сорау бирде дә бер заманда аның телефон шылтырады, мин тегендә җавап бирәм инде. 3-9 татарча. Ул телефон алды да гафу ит. Исәләшә теге. Мин интервью. Менә аннан соң ул әйтә, ой, минем продюсер миңа сюжет ясарга кушты, миңа герой кирәк. Нишләргә соң миңа? Мен шулай интегеп, мин аны жәлләп чыктым. Чөнки ләззәт алмый. Менә ләззәт алмаганга күрә аның кызыгы да юк. Аңа кызыгы булмагач, сюжеты да кызык түгел. Аннан соң гомумән менә ничектер тәмнәп яшәргә кирәк. Мин үзем дә белмим шул ничек аны. Вакыт мастер-классларга йөрергә кирәк микән? Белмим. Син Татарстанга кайтып, менә үзеңнең проектларыңда эшләү, Мин китмәдем дә бит. Булай мин 2 мәктәптә төшергән фильмнарның процент белән җыеп карасак, 40%-ын Казанда төшердем булып чыга инде минемчә. Шуңа күрә мин китмәдем дә Казаннан. Аннан соң мин менә хәзер сериал аркасында гына бераз гына 2 ай мин булмадым Казанда. Гомумән шушы сериалга хәтле мин ай сайын айга 2-шәр тапкыр кайтадыр имес Казанга. Шуңа күрә мин Казаннан киткән хисем дә юк, дөресен әйткәндә. Казан сиңа профессиональ яшәү өчен Мәскәүме? 2 төрле дөнья. Тегендә дә шимында да ши. Ләкин монда бер 5 көн ял иткәннән соң, монда бит дуслар күбрәк, тегендә коллегалар күбрәк. Әлбәттә монда кайткач ничектер ял итәсең бер яктан, икенче яктан анысы да зур эш бит ул. Һәр бөтен дусларың белән күрешеп ял итәргә кирәк. Ял итү үзенә күрә эш. Менә якындагы 5 елда без сине кайда күрәчәкбез? Минемчә режиссерның пропискасы юк. Ул нинди проекты бар, шунда ул эшли ала. Мәсәлән, менә мин җәй көне әгәр дә бушасам, минем планда монда кайтып бер эксперименталь рәвештә нәрсә булып чыгачагын мин әйтә алмыйм. Бәлки ул тулы метражлы фильм булыр, бәлки бер нәрсә дә ителеп чыкмас, ләкин бер бөтенебезгә дә таныш булган темага фильм төшерәсе килә, документаль стилистикасында. Ләкин ул документаль түгел, ләкин документаль һәм игровой катнашы инде үзенә күрә. Нәрсә килеп чыгар, мин әйтә алмыйм. Ләкин шул вакытта, мәсәлән, анда ниндидер проект булса, мин Мәскәүдә дә эшлим, Казанда да эшлим, аермасы юк. Кич белән утырдың, иртә белән Казанда син. Шуңа күрә тәкъдим итүчеләр булса, мин рәхәтләнеп шул тәкъдимнәрне карарга ризамын. Әгәр дә безнең монда дөньяда, безнең Казанда үзенә күрә ниндидер индустрия булган булса, мин бер кайда китмәс идем. Ләкин Мәскәүдә ниндидер планнар дигәндә инде бер үзенә күрә тәҗрибә җыясы килә сериал дөньясында, аннан соң яхшы булса берәр нинди тулы метражлы кино төшереп тәҗрибә җыйсам, аннан соң бәлкем монда кайтып ниндидер монда үзенә күрә аерым шартлар үзеңә тудырырга туры киләчәк була инде. Чөнки монда шартлар юк дип әйтсәм дә була. Чөнки әгәр дә тулы метражлы киноларга килсәң, анда бит инде белмим. Мондагы булган шартларны мин үземә дә үзем ясый алам бер яктан. Ниндидер глобаль рәвештә бу сорауга килсәң инде, минемчә вакыт кына кирәк. Чөнки менә бүгенге көндә яшьләр күп, безнең кино белән кызыксынучы. Бәлкем biz үзебезгә ниндидер шартлар ясарбыз. Бәлкем ясамабыз, белмим. Аннан соң минемчә телевидение, интернет дөньясына керенә күчә бит инде. Бәлкем шунда игътибар итәргә кирәктер, белмим. Бүгенге көндә минем төгәл планнарым юк та, һәм бар да. Шуңа күрә мин белмим нәрсә булачак 5 елдан. Бәлкем мин кино белән шөгыльләнмәмәм 5 елда. Бәлкем мин
рэп укый башлармын 5 елдан. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.